хөрмәтле телевизор караучылар, җырлы бүләк тапшыруын башлап җибәрәбез. Байлар сабасында яшәүче Габделманов Нурлыгаян Габдулла улын 60 яшьлек юбилее белән котлыйбыз дип башлана Сония апаның тәбрикләү хаты. Нурлыгаян белән без 37 ел тыныч кына, матур гомер юлы узабыз. Бер ул, бер кыз үстердек. Икесе дә тормыш корып балалар үстерәләр. Нурлыгаян гаиләдә тугрылыклы ир, кадерле әти, тормышыбызның олы терәге, алтын баганасы. Без аның киң җилкәсенә ашыкланып, тыныч, мул тормышта яшибез. Нурлыгаян гомере буена руль артында юлда булды. Кадерлем Нурлыгаян. Юкка гына ир-атларны имәннәргә тиңләмиләр. Гаиләнең алтын баганасы һәм терәге ир-ат диләр. Халык әйткән бу тапкыр сүз туры килә бит сиңа. Ярый әле синдәй тырыш ир-ат насыйп булган миңа. Нишләр идек бу дөньяда син булмасаң яныбызда, барысы өчен чын күңелдән рәхмәт хисе җаныбызда. Юбилеең котлы булсын, ватылмасын бәхетең, иманлы һәм җылы булсын кадерлебез өй тәхетең. Кадерлебез. Сине ихлас күңелдән гомер бәйрәмең белән котлыйбыз. Сәламәтлекнең ныгын, гомернең озынын, бәхетнең чиксезен генә телибез. Син безнең саклаучыбыз да, яклаучыбыз да, тормышыбызны алып баручыбыз да. Күп еллар янган гаилә учагын сүндермичә, бер-беребезгә гел дә кирәк булып, кадерле һәм хөрмәтле кешеләр булып, озын гомер кичерергә язсын иде безгә. Килер еллар шатлык куанычларга мул булсын. Кадерлем, ир-ат дигән сүзгә тугры калып, син тартасың тормыш арбасын. Аудармыйсың, ташлап калдырмыйсың, юлларыңда Ходай сакласын. Сәламәтлек, озын гомер телик, гаиләбездән ныклы терәк син. Арган чакта башкаемны салып, ял итәргә көчле беләк син. Язмыш бураннары котырганда, адашмаска якты маяк син. Салкыннары җанны шөткәндә, җылытучы нурлы кояш син. Борчык шатлыкларны уртак итеп, авырлыклар килгәндә таянырлык, бәхетле мизелләрне бергә кичерерлек, ярты җаның булып яшәрлек кешең булса, тормыш диңгезен кичүдә җиңелрәк. Син минем терәгем, саклаучым һәм яклаучым, ышанычлы, кадерле кешем. Бар канатларыбыз кайрылмый, тормышыбызга куанып яшик. Син безгә терәк тә, бик кирәк тә. Бер-беребезнең кадерен белеп, аңлашып, тормыш сукмакларын бутамыйча, гел янәшә атлап үтик. Иң изге теләкләр белән тормыш иптәшең Сания, балаларыбыз Ирек белән Ләйсән, Алсу белән Ленар, оныкларың Альмир, Рөстәм, Әминә, Амил, бу теләкләргә әби-бабаең, туганнар, кода-кодагыйлар да кушыла. Тормышта әллә нинди яклар бар. Үземне дә күрә алмаган шаклар бар. Шул чакларда әйтсәм сүзенең авырын, күңелеңә авыр алма матурын. Шул чакларда әйтсәм сүзенең авырын, күңелеңә авыр алма матурын. Кайчак туры юлдан гына йөрмичә, каршымдагы бәхетемне күрмичә, ят күзләргә карасам мин ялгышып, ачуланма, гафу ит син җанашым. Ят күзләргә карасам мин ялгышып, ачуланма, гафу ит син җанашым. Син шатлыгым, син тормышым, бәхетем, бүтән уем, яшәешем, бәхет.
bilen süzünün ağırın Tüngeliğe ağır alma maturun Tüngeliğe ağır alma maturun Кеше Шыңар авылында гомер итүче яраткан кадерле сеңлебез Гарипова Сәрия Мансур кызына 55 яшь. Кадерле Сәрия сеңлебез. Зур бәхетләр юлдаш булсын сиңа, көннәреңне шатлык бизәсен. Сәламәтлек ярты бәхет диләр, шушы бәхет шитләп үтмәсен. Озын булсын синең гомерең, тыныч булсын һәр чак күңелең, бәхет чишмәләрең мул аксын, зур шатлыклар белән таң атсын. Синең тормыш юлларыңда очрамасын киртәләр. Гел бәхетләр һәм шатлыклар алып килсен иртәләр. Кадерле сеңлебез. Сәламәтлегең нык, гомерең озын, бәхетең түгәрәк булсын. Сөйкемле йөзең шатлыклардан гел балкып торсын. Сәламәт һәм бәхетле, һәр вакыт ачык йөзле, киң күңелле бул. Киләчәккә өметле хыяллар белән карап, якыннарыңның күңел җылысын тоеп, аларның ягымлы карашларына синеп яшәргә язсын. Барар юлларың якты, сикәлтәсез булсын иде. Куйган максатларыңда бар уңышлар гына юлдаш булсын. Уйлаган уйларың, теләгән теләкләрең чынга ашсын. Тормыш иптәшеңнең мәхәббәтен, балаларыңның хөрмәтен тоеп яшәргә насыйп булсын сиңа. Кадерле сеңлебез. 55 яшың килеп ишек каккач, мендем диме яшьнең түренә. Күңелеңдә калсын яз чуагы, гомер үтә диеп сүрелмә. Котлы булсын синең туган көнең, шатлык белән үтсен һәр көнең, кырычныкы булсын тазалагың, кояшныкы булсын гомерең. Кадерлебез Сәрия. Киләчәктә дә тормышның һәр мизгелен күркәм гамәлләр белән бизәп яшә. Гомерең озын, бәхетләрең мул булсын. Гомер елларыңны тынычлыкта, муллыкта, тигезлектә кадерле кеше булып яшәп үткәргә насыйп булсын. Иң изге теләкләр белән тормыш иптәшең Айтуган, 3 кызың, 3 киявең, 2 улың, 4 анагың, Свердловск өлкәсендә яшәүче апайың Вәсилә, Жизнәң Юра һәм күп санлы туганнарың. Үпкәне кышкан, җилгә ашкан, яраткан берәү була. Яратышып кавышканнар, бара кыштай матур итеп яшәп ömürләр уза. Вакышлар барлап таяна, суның дулкыннарына, шул кышлардай пар булалсаң, мәңге тугры яр булалсаң, чык минем юлларыма, чык минем юлларыма. Су эсләр каурый-каурый, бара кыш йөзгән эздә, язмыш акышлар бәхетен, шул кышларның мәхәббәтен юрасын иде безгә, юрасын ике безгә. Безне кавыштырасың, язмышлар ялгышмасын. Бер акышка, бер акыш дип, Худай теләгәне булсаң, юллар аймалышмасын. Акышлар парлап таяна, суның дулкыннарына, шул кышлардай пар булалсаң, мәңге тугры яр булалсаң, чык минем юлларыма, чык минем юлларыма. Су эсләр каурый-каурый, бара кыш йөзгән эздә,
юрасын икебезге. Аккошылар yüze sularda, başların başka salıp, iltesiydi ömrünü, qartlıqqa yaşlıkta birgen, vəqdələrində qalıb. Qışlarday par bulalsan, mənə doğru yar bulalsan, çıx mənim yollarıma, çıx mənim yollarıma. Su özlər qavri-qavri, barak qış yüzgənizdə, qışlar bəxtin, şu qışlarının məhəbbətin yurasın idi bizgə, yurasın ikimizgə. Җырлы бүләк тапшыруын алга таба дәвам иттерәбез. Шәмәрдәндә гомер итүче Гайнуллина Гәүһәр Рауил кызына 60 яшь. Әниебезне юбилей белән котлыйбыз дип башлана котлау хаты. Әниебез гомере буена тизлештә эшләде, шуннан лаеклы ялга чыкты. Хәзер безгә нык терәк булып, оныклар сөеп, кадерлебез һәм хөрмәтлебез булып гомер кичерә. Кадерле әниебез. Котлы булсын әни туган көнең, нурлар чәйсен һәр чак йөзләрең, кайгы хәсрәт күрми бәхет белән үтсен синең гомер күзләрең. Гомер юлың озын узак булсын, тыныч тормыш аны бизәсен, гомерләрең бәхет белән үтсен, авырлыклар бердә килмәсен. Кадерледән кадерле әниебез. Сиңа озын гомер, нык сәламәтлек, тән сихәтлеге, күңел тынычлыгы телибез. Син безнең яшәү чыганагыбыз, якын киңәшчебез, иң газиз, кадерле кешебез. Алда көннәреңдә дә без балаларыңның игелеген күреп, туган йортыбызның нуры, тормышыбызның яме булып, кайгы хәсрәтсез, бәрәкәтле мул тормышта гомер итүеңне телибез. Кадерле әниебез, рәхмәт сиңа, үрнәк булып, тормыш юлыбызда яшәү өчен безгә көч бирүең өчен. Шатлык, бәхет, саулык, тынычлык бездән шул теләкләр һәр көнгә. Безне куандырып узак яше, лаеклы син кадер-хөрмәткә. Барлык кылган изгелекләрең, ярдәмнәрең, балаларым дип өзлек яшәгәнең өчен тирән рәхмәтләребезне белдерәбез. Күңелең бер кайчан да әрнү белмәсен, йөрәгең хәсрәт күрмәсен. Һәр вакыт бүгенгедәй көләч йөзле, ачык күңелле, яшь булып кал. Кадерле әниебез. Гомерең хәзинәсенә өстәлде тагын бер ел, моңайма еллар үтә дип, елма син бәхетле бул. Котлы булсын бәйрәмең, тыныч булсын күңелең, шатлык, сөйнешләр белән тулы булсын гомерең. Сикемле карашың кояшка тиң, бар тормышны нурга күмәсең. Бу дөньяның барлык хикмәтләрен бары тик син генә беләсең. Тормышта гел ярдәм итеп тора зирәк киңәшләрең, җылы сүзең, иркәлисең, яратасың, юатасың, тыңлыйсың да, аңлыйсың да үзең. Сәламәтлек озын гомер ясын, гел көләч һәм яшь бул хәзергәчә. Күңелең синең күтәренке булсын, безне сөендереп, мең-мең яшә. Син бит әни безнең өчен кояш, синнән нурлар алып яшибез. Озак яшә, мәңге яшь бул, иң кадерле, якын кешебез. Яратып кызың Рәмзинә, киявең Ирек, улың Алмаз, киленең Алия, оныкларың Алсу, Рөстәм, Сәмир, Алим, бу теләкләргә барлык туганнар да кушыла дип тәмамлана котлау хаты. Безнең хакта гына әни, уйланасыңдыр инде, борчыласыңдыр инде син, куанасыңдыр инде, без дип шатланасыңдыр
şatlandın da sen Bizdeyip sağışlandın Bütün gümrüğüne eni Sen bizge bağışladın Bizdeyip şatlandın da sen Bizdeyip sağışlandın Bütün gümrüğüne eni Sen bizge bağışladın İki yasınıdır indi sen İyi anasındır indi Tünlerinde bizne uyla Uyanasındır indi Sen yıldızlarının yaktısı Güllerinin hoş islesi Eybeten iler kübülau Yok şol sinen tüsülüsü Sen yıldızlarının yaktısı Güllerinin hoş islesi Eybeten iler kübülau Yok şol sinen tüsülüsü Bizge sizdirmişegine Yılap olasın indi Gitken sayın bizge Bexit Yurap olasın indi Az indi o senizina Rahmetlere itügine Sin bitene Bizning işin birgine birovgine Bizdeyip şatlandın sen Bizdeyip sağışlandın Bütün gümrüğüne eni Sen bizge bağışladın Az indi o senizin var Rahmetlere itügine Sen bitene bizning işin birgine birovgine Sen bitene bizning işin birgine birovgine Sen bitene bizning işin birgine birovgine Район үзәк шифаханәсе педиатры Бойлар сабасында яшәүче Фәридә Наил кызы Гатауллинаны 50 яшьлек юбилей белән котлыйбыз дип башлана Рушан абыйның котлау хаты. Сабырлана гына барасың син, түзем җанга сыя барсы да. Тигез тормыш, балалар бәхете өмет булып көтә каршыда. Булганына шөкер кылып яшик, тигез сүтик гомер йомгагын. Куанычлар тулып поезд булып килсен синең туар елларың. Кадерлебез, сине ихлас күңелдән юбилең белән котлыйбыз. Нык сәламәтлек, тыныч, мул тормыш, тигезлек, куанычлы еллар теләп калабыз. Без күп еллар иңне-иңгә куеп матур гомер кичерәбез. Тормыш булгач, аның авырлыклары да, шатлык куанычлары да күп була инде. Менә шул чакта синең янәшәңдә шушыларны уртаклашырга якын кешең булу ифрат та куанычлы. Балаларыбызның игелекләрен күреп, исән-сау яшәргә язсын иде безгә. Киләчәктә дә бер-беребезгә терәк таяныч, кар канатлы булып, тагын озын-узак бергә гомер итәргә насыйп булсын.
Мәрхәмәтле җаның, киң күңелең, эчке дөньяның матурлыгы белән сокландырып яшисең бит син. Шуңа күрә дә сине яратабыз, ихтирам итәбез. Җаваплы, тынгысыз, ләкин бик тә мактаулы хезмәтеңдә уңышлар гына юлдаш булсын иде сиңа. Кадерле без, кадерле Фәридәм. Яшьлек үтте инде җәйгә керәм, якыная димә күзләрем, очкын сипкән учак төсле һәрчак безгә җылы чәчә күзләрең. Сандугачлар моңы яңгырасын, шул чәчәкле күңел бакчаңда. Бергә булыйк гомер көзе килеп, ишекләрне кайырып ачканда. Көч ихтияр синдә үлчәнмәгән, гомер тауларына менәрлек. Орта барсын синдә яшәү көче, ә йөрәктә дәрт һәм егәрлек. Кашкарылар зәңгәр күзен ачып, елмаялар бөтен җиһанга. Шатлыклары эчкә сыймый бугай, җирдә синдәй затлар булганга. Дөнья тыныч, еллар имин булсын, тормышыңа инсен бәрәкәт. Улы җаның, изге күңлең өчен барыбыздан сиңа зур рәхмәт. Бәхет чишмәләрең тулып торсын, мәңге-мәңге суы кипмәсен. Парлап канат кагу җиңелрәк, язмыш безне ялгыз итмәсен. Борчу шатлыкларны уртак итеп, авырлыклар килгәндә таянырлык, бәхетле мизгелләрне бергә кичерерлек, ярты җаның булып яшәрлек кешең булса, тормыш диңгезен кичүдә җиңелрәк. Син минем терәгем, саклаучым һәм яклаучым, ышанычлы кадерле кешем. Пар канатларыбыз кайрылмый, тормышыбызга куанып яшик. Син безгә терәк тә, кирәк тә. Бер-беребезнең кадерен белеп, аңлашып, тормыш сукмакларын бутамыйча, гел янәшә атлап үтик. Иң изге теләкләр белән тормыш иптәшең Рушан, улларыбыз Руслан белән Рөстәм, бу теләкләргә әниләребез Окыя белән Фәтхия дә кушыла дип тәмамлана котлау хаты. Кабул итеп алсаң иде, изге теләк бәйләмен. Шаулый бүген гөрләп үтә, синең гомер бәйрәмең. Яшьләрне дә кызыктырып, яшисең янып көеп. Кемнәр генә әйтсен икән сине илледә диеп. Илле дисең, күзләр генә тимәсен. Бер дә килми әле сиңа, 50 яшьне бирәсен. Күңелеңдә гомереңә бәхетең тулып торсын. Котлы булсын туган көнең, котлы булсын. Илле дисең, күзләр генә тимәсен. Бер дә килми әле сиңа, 50 яшьне бирәсен. Күңелеңдә гомереңә бәхетең тулып торсын. Котлы булсын туган көнең, котлы булсын. Ни килсә дә, ни күрсәң дә, алганың юк тукталып. Синдәй кешеләр белән көчле ул безнең халык. Искитәрлек якыннарың, искитәрлек үзеңдә. Бәхетле икәннәрен шул әллә каян күренмә. Илле дисең, күзләр генә тимәсен. Бер дә килми әле сиңа, 50 яшьне бирәсен. Күңелеңдә гомереңә бәхетең тулып торсын. Котлы булсын туган көнең, котлы булсын.
Хөрмәтле Саба дулкыннары телевидениесе, сезгә үземнең иң кадерле, иң мөһим кешем, Саба районында яшәп гомер кичерүче әнием Вафина Зинфира Гали кызының 60 яшьлек юбилей белән котлау максатыннан Эльвира Захидуллина хат яза. Кадерле әнием, сүземне каян һәм ничек башларга белмим. Куйнымда күкрәгемне йомшак куллары белән каплап, мышык-мышык итеп сабыем. Үз сабыем ятканда мине бары хисләр генә били. Эх, шул хисләрне бер янчыкка салырга да сиңа җибәрергә иде. Белер идең минем ничек бәхетле икәнемне. Сизер идең сиңа ничек рәхмәтле булганымны. Аңлар идең минем сиңа әйтәсе килгән иң изге, иң саф ниятләремне. Әнием, рәхмәт сиңа. Шушы рәхмәт сүзен ишетер өчен күпме еллар сабыр гына көткәнең өчен. Барысы өчен, гомерем, чиста намусым, саф тәрбиям, затлы тормышым, бәхетем өчен. Әнием, зур рәхмәт сиңа. Мәңге яшә, зинһар өчен безнең янәшәдә. Киңәшләрең, гамәлләрең, сабырлыгың, ярдәмең белән үрнәк булып, бер дә авырмыйча безнең өчен генә сөенеп яшә. Синең кебек әни була алсам, мин рәхмәтле сиңа бер Аллам. Бир син миңа шундый сабырлык, әниемдәй изге булырлык. Әниемдәй булсам иде көчле, балаларга терәк булырлык. Җыйсам иде изге рәхмәтләрне, барлык касәләрем тулырлык. Җитезлек бир әнинеке кебек, орчык кебек йөгереп йөрергә, балаларның изге гамәлләрен, тик шатлыгын телим күрергә. Булсын йөзем әнинеке кебек, кояш нурлардай нурлысы, табыннарым тулсын ризык белән, икмәк булсын түрдә алысы. Абыем белән үз гаиләбезне корып, үзебез әти-әни булгач баланың нинди газиз, кадерле булуын аңладык. Чынлап та, бала гомернең һәр мизгелен сөенеч, шатлык белән тутыручы икән. Уйласаң, без һәммәбез дә балалар, безнең дә әниебез бар. Иң якын, иң хөрмәтле кешебез әниебез бар. Ул безнең өчен бердән-бер иң кадерле олы зат. Ул әтиебез белән безне үстергән, аякка бастырган, борчылган, күпме куанычлар, бәхетләр кичергән кеше. Ул һәр көнне күңел җылылыгы бирүче, киләчәккә өмет, ныклылык, таяныч булучы үрнәк. Ул бар туганнарны, балаларны, кияү, килен оныкларны бер түгәрәк өстәл янына туплаучы. Ул гомер уртасына якынлашучы гап-гади хатын-кыз. Кадерлебез, сине шушы бәйрәмең, юбилең белән ихластан тәбриклибез. Теләкләрнең бары изгесен, бары яктысын, чын күңелдән сиңа юллыйбыз. Бәхет ул чәчәк кебек, бер дә юктан гына барлыкка килми. Аны тәрбияләп үстергә, наз һәм көч түгәргә, сабыр булырга кирәк. Шуннан соң гына ул чәчәк ата. Бәхет чәчәге кеше гомерен бизәүче, шәхесен, үткәнен, бүгенгесен, киләчәген билгели торган чәчәк. Әниебез, синең дә бүген бәхет чәчәгең аткан мизгелләрнең бер чоры. Әйе, күр син, кара син янәшәңә, үзеңә, якыннарыңа нинди матурлык, нинди хөрмәт, дәрәҗә хөкем сөрә. Булар барысы да синең тырышлык, синең хезмәт, холык, сабырлык, ягымлылык, мәрхәмәтлелек, ярдәмчеллек нәтиҗәсе. Кайчан гына син әниеңнең кадерле кызы булсаң, бүген инде тормыш иптәшеңнең сөекле хатыны, ике күз нурың, улың һәм кызыңның изге әнисе, якыннарыңның хөрмәтле туганы, оныкларыңның үрнәк өлгесе. Барысы да күпме шатлык, куаныч, хәсрәт, сабырлык, бәхеттән канатланып йөргән көннәр, йокысыз борчулы төннәр, һәммәсе дә узган. Бүгенге бәхетле көннәреңне җиткерер өчен, шул бәхет чәчәге таҗларын күңелеңә матур, якты, мин бәхетле дип яңгыратырлык итеп җәйсен өчен узган. Син бит әни, яшәешнең яме, безнең өчен олы бер терәк, тыныч яшә, бер үк исән сау бул, син бит әле безгә бик кирәк. Озын гомер бирсен Ходай сиңа, кояш бирсен наз һәм яктылык, балаларың, оныкларың сиңа китерсеннәр иде гел шатлык. Гомерләрнең кадерләрен белеп, яшь әле җирдә куанып, сәламәт бул, борчу хәсрәт күрмә, тормышларың торсын нурланып. Йөрәк түрендәге бәхет ышкыннары йөзеңдә елмайы булып һәр чак балкып торсын. Әниебез, без сине бик яратабыз һәм хөрмәт итәбез. Ихтирам белән тормыш иптәшем Тахир, кызың Мария, кодагыең Рәйсә, улың Роберт, киленең Шулпан, киявең Марат, оныкларың Рәмис, Фәнис, Зөләйха, Самат, Сәйдә исеменнән кызың Эльвира.
Appak şeşlerini tarıp ürgen şakta Uylısındır enkey bizning hakta Tübep gözlerini bizning qaytır yolga Kütesindir indi her bir yolda Işık aldın senin yeşil külem Biz bulmağa şüsken dep kevlen Merhametli senin izgi saf küngelin Uzak yaşan kay şoklık bilen Izgi tileklerini eytip barıp ızığa Saklanığız deydin yalgışlardan Dizer gümürlerini aklık bulsun canda Zorlanmağız bir de yazmışlardan İşik aldın senin yeşil külem Biz bulmağa şüsken dep kevlen Merhametli senin izgi saf küngelin Uzak yaşan kay şatlık bilen Eytken sözlerini iske olgan şakta Yüreğimde yaşar küşüm arta Gümür gözlerini uzgan şadımda da Habatlarımın minde balalarga İşik aldın senin yeşil külem Biz bulmağa şüsken dep kevlen Merhametli senin izgi saf küngelin Uzak yaşan kay şatlık bilen İşik aldın senin yeşil külem Biz bulmağa şüsken dep kevlen Merhametli senin izgi saf küngelin Uzak yaşan kay şatlık bilen Hürmetli televizor караучыларыбыз, шуның белән җырлы бүләк тапшыруын тәмамлыйбыз. Сезгә кичләрнең ямьлесен, ялларның күңеллесен телибез. Исән сау булыгыз.